Врач айтты, молодец, даже ыңғырашмадың. Вера Иванованың операция ясатып шыққанын әлі бірнеше күн генә. Онда бауыр циррозы. Хастаханәгә ішке қан китү белән мөрәҗәгать итә. Мындай диагнозлы ауруларны бу үлемгә китергә мөмкин. Табиблар шунт куйган. Хәзер пациент бауырны күчереп утыртуны көтә. Хәл ничек так, әйбәт кенә. Операция әйтергә кирәк. Сложно үтмәде инде. Мин операцияга барганда куркмадым. Цирроз вакытында бауыр дөрес эшләми, нәтиҗәдә ашказаны һәм уңайшының киңәйгән тамырларыннан кан китә. Операция вакытында табиблар кешенең бауыры аша кичкенә тимер җайланма үткәрә. Ул орган функцияләрен үтәп, кан әйләнешен җайлый. Операцияны 2-3 сәгатьтә авыруның муенын тишеп ясыйлар. Татарстан өчен бу уникаль операцияны республика клиник хастаханәсендә узган елның ахырында гына ясый башлаганнар. Барлыгы 15 кеше монда операцияны инде кичергән. Бу авыруларның гомерләрен 2 елга кадәр озайтырга һәм органны күчереп утыртканны көтәргә ярдәм итә. Пациентка к нам поступила в экстренном порядке с кровотечением. Күптән түгел хастаханәгә эшкә кан китү белән бер кешене китерделәр. Хәле бик авыр иде. Без аңа шушы төр операцияны ясадык. Ә бер атнадан соң бавырны күчереп утырту өчен донор да табылды. Бу операцияны ясамасаң, әлеге ханымның гомере өзелү куркынычы зур иде. Ул трансплантациягә кадәрге бер атнаны исән имин үткәрә алмас иде. Монда операцияны бауыр күчереп утырту программасы буенча ясый башлаганнар. Татарстанда беренче тапкыр бу орган 2011 елда уңышлы трансплантацияләнгән. Былтыр 55 пациент яңа бауырлы булган. Реально, те регионы, которые выполняют трансплантацию органов. Бауыр күчереп утыртуны даими башкаручы төбәктәр аз. Татарстаннан кала Новосибирскине гына атый алам. Елына мондый 70-80 операция ясарга планлаштырабыз. Республикада хәзер 300-дән артык кеше донор көтә, шуларның 40-на бауыр кирәк. Донорны озак көтәргә туры килсә дә, яңа төр операция пациентларны трансплантацияга кадәр яшәтү мөмкинлеген бирә. Олия Сабирова, Вадим Илларионов, Яңа Асыр каналы.